Шуңа күрә сөям җанын тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган, шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Расулыбыз Мөхәммәдне, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән ертып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем, билгесездер. Кая ташлар бу тәкъдирем, кая барсам, кайда торсам, ни эшләсәм дә хәтеремдә мәңге